43 мең татар гомер итүче Мордовия Республикасында бүген рәсми рәвештә теркәлгән 3 мөфтият эшләп килә. Максатлары, бурычлары уртак һәм бер үк изге Коръәнгә нигезләнеп эшләүче дини назаратлары үз эшчәнлекләрен республиканың һәр авыл районнарында алып баралар. Әлбәттә, бу эшнең башында имамнар тора. Без телибез имамларның дәрәҗәләрен күтәреп, чтобы имамларның бирегә шундый значимость аларныкы, что аларныкы на самом деле бик күп вклад, бик күп шундый файда китерәләр не только исламга, мусламаннарга, но и безнең илебезгә. Россиянең дистәдән артык төбәгеннән килгән дин әһелләренең бүгенге зур җыенында мәчет имамларының халык арасында ролен күтәрү, аларның абруен үстерү һәм тормыш көнкүрешен алып бару проблемалары хакында сүз барды. Чыннан да әлеге мәсьәләләр бүген күпләрне борчый. Һәрбер имамның гаиләсе бар, һәрбер имамның балалары бар, ләкин ризыкны Аллаһ таләп бирүче. Әгәр дә ихлас күңел белән имам кеше үз урнысында, үзенең авылында, үзенең районында, шәһәрендә эшен алып барса, иншалла Аллаһ талә ризыгын бирәячәктер. Бүгенге чараның төп темасы Россиядә ислам үсешендә имамнарның роле дип билгеләнгән. Дин белән фән бер-берсеннән ерак торсалар да, оештыручылар аны фәнни-гамәли конференция дип атаганнар. Дин ул бөтен тормышта булырга тиеш, бөтен урыннарда булырга тиеш. Инде фәнни рәвеш белән, фән белән без инде бу дөньяда яшибез. Аллаһ Тәгаләнең әмерләрен үтәп, кешеләргә, халыкларның үзләренең хаҗәтләрен үтәп, дөньяда яхшы гына дин белән яшәргә өчен аларның икесенең бәйләве кирәк. Замана белән бергә кешеләр дә үзгәрә, мөнәсәбәтләр яңара. Яшәеш имамнар алдына яңа максатлар, яңа бурычлар куя. Бүгенге чарада катнашучы Бардвил Виссам Али Берләшкән Гарәп әмирлекләреннән Мәскәүгә хирург һөнәрен алу өчен укырга килә һәм Россиядә кала. Карелиядә табиб булып эшләгәндә 15 ел дәвамында мөфти вазифаларында алып бара. Аның фикеренчә, бүгенге имамнарда дини белем белән бергә дөньяви белем дә булырга тиеш. Конечно, базой, самое основное, это религиозное знание. Это, конечно, нужно. Но он не может быть муфтием или имам-хатиб, или имам, который у него нет религиозного образования. Однако в нашем современном мире, чтобы мы могли достучаться до сердец и разума людей, надо знать этот мир вокруг. Поэтому я считаю, что необходимо иметь еще какое-то светское образование или хотя бы пройти определенные курсы. Яшерин батырын түгел, бүген халык арасында динне бизнеска тарту, мәчет янындагы җир кишәрекләрен һәр төрле эшмәкәрлектә файдалану турындагы сүзләр йөри. Бер караганда, мәчет үз чыгымнарын үзе күтәрә бит. Ут, су һәм коммуналь хезмәтләр өчен дә үзе түли. Бүгенге вазгыятьтә ул акча да эшләргә тиештер. Мәчеттә эшләүче имамнарга да хезмәт хакын беркем дә китереп бирми. Аларга да гаилә корырга, хуҗалык алып барырга һәм балалар үстерергә кирәк. Безнеке имамнарда зарплат юк. Зарплат юк, но Аллаһка шөкер, без мәчетләрне кайгыртабыз, мәчетләрдә эшлибез, имамлыкны алып барабыз, Алла ризалыгы өчен. Хөкүмәт ягыннан китәбез ярдәм. Элегелектән татар авылларында имамнар, совет елларында исә мәктәп укытучылары авылда иң хөрмәтле һәм ихтирамга лаеклы кешеләр булган. Ләкин узган гасыр азагында ил күләм үзгәрешләр бу җылы мөнәсәбәтләрдә дә эзсез узмады. Статус имама, он всегда был высокий. Безусловно, этот статус он не изменился, но есть некие такие деструктивные силы, для которых важно и значимо вообще принизить в целом роль мечети, роль духовного управления, роль имамов, роль муфтиев, с тем, чтобы им легче было вести свою именно политику, да, свою разрушительную политику. Конференциядә катнашучылар бүген мәчетләрдә сөйләнә торган вәгазьләр, аларның нинди телдә алып барылуы һәм мәчетләргә йөрүчеләрнең аз булуы хакында да борчылып чыгыш ясадылар. Җомага күп кеше киләләр. Yani mesela Мегран мәчетенә бер 15 мең кеше килә. Ayet günlerinde bir 50 bin kişi gene. Velakin kalıpka görüyorsunuz elhamdülillah bizim kardeşlerimiz Kafkas'dan inkübüse, onlardan Tacikistan'dan, Uzbekistan'dan, Kırgızistan'dan ama Tatar halkı aziri. İlimizin en yirak noktası Primorye krayından kilgen Jamal Hazret bu tüvekteki Tatar turmuşu bilen tanıştırdı. 5 mahalle var. 5 mahalle üz işlerin dünya nazarına kirmiş işliler. Allah'a şükür hiç mescid var. Mescidlerde 5 malelni komnata deb aytdik, malelni damlar var. Cemaat ko'p jıyıla cumğa namazlarını, 1000 артык кеше jıyılalar, dərslər okutular. İmamlarның зур җыенында катнашучылар хәрби частьларда һәм уку йортларында намаз уку бүлмәләре булдыру һәм аларга имамнар вазифасын башкаручыларны даими эшкә урнаштыру үтенече белән Россия оборона министрлыгына мөрәҗәгать итәргә кирәк дигән карар кабул ителде. Мондый башлангыч берничә ел элек Сызран шәһәре хәрби уку йортларына кертелде дә инде. Мордовиядан һәм Сызран шәһәреннән Рамис Сафин татарлар.